сенегезгә минең юбилеемне үткәрергә дип, алыс-алыс араларда якын итеп бергәләп килгәнегезгә зур рәхмәт. Хәзер ни килгән кемнәр әле? Балдызлары, менә Юлайдан балдызлары бүләк сорайлар бит инде. Бүләк әзерләп куйды ул. Ошо нәмәне үзе эшләй бит инде. Менә матур итеп төрле-төрле нәйләр менән, узорлар менән хатта-хатта. Шикарно. Әйе. Шунан менә сезгә берәр бүләк, бер балдызына. Рәхмәт. Ну, кызым, һиңә урале. Һин олатай дип әйт инде менә. Шикарно, рәхмәт. Ингәй, һиңәле. Мин дә. Килен һиңәле. Шикарно. О, иш киткәч. Иш киткәч. Рәхмәт. Золотые руки. Золотые руки. Бер нәмә кебер. Мин дә әйтәм. Рәхмәт. Золотые руки. Кәләш кылуга бирдем дә. Иш киткәч. Һиңә истәлек өчен монда теге обычно ул ике шәһәр бирә торган эшләп өлгермәгән бит ике шәһәр. Мен һәлине. Алай. Рәхмәт. Матур, әйбәт. Нәҗәп. Матурмы? Тебе понравилось? Алай. Урале бар. Бар-бар Урале ди. Урале тебе есть? Урале бар. Я что видел, бөксәнә бирә торган бар. Бәлкә эскене бу. Алхамдулиллаһ, шөкер. Шөкер. Менең халавым туп-туры басып. Бер дә бөксәнмәй. Ага, бөксәнмәй, кәксәнмәй. Бабай килешкән дигән бу. Рәхмәт. Кияу килешкән дигән. Йөзне рәхмәт. Яра бүләкләрегезне нишләтәбез?